Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолларга ярдәмнәре өчен рәхмәт әйттеләр һәм үз тарихларын сөйләделәр. Яршолда ватанны саклаучылар белән традицион очрашу узды. Үз каннарын тапшырып башкаларга ярдәм кулы суздылар. Яршолда милли донор көненә багышланган акция узды. Цивилизация мөмкинлекләреннән üzülгән шундый шикаят белән безнең редакцияга 26-да 23 йортында яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Пенсионерның фатирында 2 атна кайнар су юк һәм бу суны планлы сүндерү түгел. Сәбәп нәрсәдә? Әлеге сорауга җавапны хезмәттәшем эзләде. Я говорю, а это что? Он говорит, начальник ЖЭКа приказала ничего больше не делать, так и будете. Коммуналь хезмәткәрләр белән мондый сөйләшү су басудан соң булды, ди Миннар Залия Власова. Апрель башында туалетта кайнар су турбасы тикшелеп, күршеләргә су акты, ди ханым. Авария хезмәтенә шалтыратырга туры килә, сантехник килеп кайнар су белән тәэмин итү турбасын өзә. Шуның белән эш тәмамлана. Яңасы урнаштырылмый. Инде ничәнче атна пенсионер ханымга кайнар сусыз утырырга туры килә. Горячей воды нет, помыться в ванной невозможно, постирать там ничего невозможно, даже холодная ледяная вода там. Ладно, вот на кухне, кухня это не стиралка, ладно, вот машину могу еще постирать, а так ничего невозможно сделать. Сорауга җавап эзләп без Челный строй ремонт идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. 26-да 32 йортын нәкъ шулар карый. В 2022 году при капитальном ремонте собственник квартиры не предоставил доступ к общедомовым стоякам. Фатир хуҗасына турбаны түләүне нигезендә алмаштыру тәкъдим ителгән, ул аның милке булып тора, ләкин коммуналь хезмәткәрләрнең тәкъдиме кире кагыла. Лилия Гатина, Яны Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бүген Яршолда шәһәр башлыгының ватанны саклаучылар белән традицион очрашу узды. Чара башланганчы аларның кайберләре белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Это название реки в городе Казань. Хәрби хезмәткәрне ишенәк менә Казанка кушаматы алуы турында сөйләде. Махсус хәрби операцияга ул өлешчә мобилизация барышында чакырыла. Ират миномет батареясы взводы командиры Авдеевск юнәлешендә хезмәт итә. Безнең төшерү төркеменә ул труба операциясе турында Россия хәрбиләренең дошман тылына күренмичә үтеп керүләрен сөйләде. Труба была, и она была завалена. То есть несколько дней там ее расчищали, чтобы ребята могли пройти. И когда где-то порядка недели была подготовка, то есть они проходили по трубе, а наверху были слышны разговоры на украинском языке. Но они потихоньку, не шумя, прошли, все прочистили, и потом батальоном зашли и совершили подвиг, так скажем. 3 көннән соң Авдеевка азат ителде дип искә ала сугышчы. Якут кушаматлы хәрби хезмәткәр әйтүенчә, туганнары алар өчен борчыла. Ләкин егетләр аларны тынычландыралар. Бу бит аларның ватанны саклау бурычы. Задача найти противника, обезвредить, уничтожить, подавить огнем. То есть сначала идет артподготовка, потом уже штурмовая группа уходит на работу. Тыныч халыкны яклау алар өчен эш, аларның эш көннәрен ваемсыз булмаган шәһәр кешеләре һәм авыл кешеләре бизи. Балалар хатлары аеруча сөендерә ди хәрби хезмәткәрләр. Алар шулай ук сугышчан иптәшләренә һәр вакыт ярдәм итәчәкләре турында да сөйләделәр. Мы помогаем своим, вытаскиваем своих вовремя, стараемся. Если есть возможность, никого не оставляем там. Кто 200, кто 300, своих забираем. И чужих тоже. Попутно, если идешь, помогаем. Первую помощь оказываем сразу. Пытаемся вытащить с поля боя, чтобы там никто не оставался, ни раненым, ни 200. Әгәр сугышчан иптәшләре яраланган икән, аны сугыш кырында калдырмаячаклар. Алар барысы да бер-берсенә таяналар. Чөнки илнең тыныч халкын яклау аларның уртак эше. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда милли донор көненә багышланган акция узды. Россиядә аны 20 апрельдә билгеләп үтәләр. Акция кан үзәгендә узды. Анда шәһәрнең төрле предприятиеләре һәм оешмалары хезмәткәрләре дә катнашты.
Наталья Виноградованың бүгін 10-ші юбилей қан тапшыруы донор софларында қызы 2019 елда кірі бұл вақыт ішінде ол 4,5 литр қан тапшырған. Хочется творить добро, помогать людям, потому что действительно наше непростое, так скажем, время, это востребовано, и это для здоровья полезно. 18 яштан үлкенрек болған һәр кеше донор була, ола иң мөһиме сәламәт булу. Дополнительно где-то нет необходимости проходить какое-то медицинское обследование, потому что все медицинское обследование доноры проходят у нас на базе нашего центра крови. Начинается это все с регистратуры, где у нас есть единый федеральный центр. Мы смотрим, если человек состоит где-то на учете, то данные об этом у нас имеются. Кемнеңдер гомерен саклап калырга теләүчеләргә кан бирергә рөхсәт ителмәячәк. Шулай ук мондый процедура җитди хроник авырулары булганда 50 килограммнан азрак авырлыктагы кешеләргә дә тыела. Аннары донорлар табиб, трансфузиолог та медицина тикшерү узалар. Аның рөхсәте белән генә кан бирүгә баралар. 30 мәртәбә, наверное, примерно сдавать итәм кан. Үзем өчен дә, кеше өчен дә, минем каным кемгәдер ярдәм күрсәтә. Үземә организмы яхшы. Хатыннар өчен особенно кан бирү минем өчен яхшылык та, рәхәтлек тә, кемгәдер минем ярдәмем тия дип уйлыйм инде, шулай дип. Ел башыннан бирле 4,5 ярымнан артык кеше кан тапшырган. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Майсәне мин булагыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 15 по 20 апреля. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Внимание, садоводы! С 15 по 28 апреля пройдет выставка продажи от новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта малины, крупноплодная клубника, низкорослые яблони, груши, морозостойкие абрикосы и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов. Экспо Кама.